Теге вакытта Сабантуйда носкемны жугалткан хатым белән аерыша яздык. Менә әле ярый бар шундай иҗатны яратучы кызлар, егетләр, алар мине жәлләп бер яшьлек носкеп килгәннәр. Оказывается, Татарстанда Буа шәһәрендә менә шундай буинский носки чыгаралар икән. Карагыз әле, җәмәгать, беренче тапкыр күрдем. Güzel, карагыз әле. Инде генә монда. Менә бу безнең тема ясаганнар. Күрдегезме? Кайсыгызга носкилар кирәк? И качестволары әйбәт да буларның. Хлопковые. Менә мондай носкилар бар Татарстан. Хлопковые. Сәбезме? Печенька белән. Карагыз әле, бу кызыклы. Җәмәгать, хәзер ссылкасын калдырам. Карагыз әле монда. Инде генә юк. Мондай носки бар, карагыз әле. Бу носки. Моны обязательно алагыз. Чечирдән носки алып җөрмәгез. Кемнәр патриот, кемнәр үз илен, үз районын, туган ягын ярата, түлке бу носкины алагыз. Безнең битен бер кадәр носки ясамыйлар битен. Юктыр? Әлбәттә. Да, они чистые носков. Да. Ну, мондай, ну вообще супер. Карагыз вообще, хотя мои носки киеп куям. Кайсыгызга темай носки кирәк? Языгыз яме. Бәясен алып җибәрәм. Рәхмәт. Исемнәрегез ничек? Алинә. Ленар, Алина, сез үзегез ясыйсыз да? Әйе, без Біздің производство. Үзләренең производство дуслар. Әйе. Все. Мин әле Сезгә бер елга бар монда уже запас. бар. Все бетте. Ссылкасын калдырам. Алыгыз, заказ әйтегез. Супер вообще.